Оештыручыларның әйтүенә караганда, гадәти булмаган әлеге фестивальнең килеп чыгышына Ульяновскида игезәкләрнең күп булуына түгел, агымдагы 2020 елның 2 игезәк саннардан торуы да этәргеч булган. Фестивальне әзерләгәндә оештыручыларның үзләренә дә игезәкләрдәге бик күп кызыклы холык-фигыльләрне ачыкларга туры килә. Менә бу игезәкләр дөньясы бер аерым бер планета икән. Без шуны да ачыкладык. Игезәкләр бер кызларны яраталар икән. Бер һөнәр ияләре булырга мөмкин икән, бер һөнәрләре икән аларның, бер сөйләмнәре, бер җырлары, бер шигырьләре, спортта да бер линия буенча баралар икән. Гомумән игезәкләр дөньясы галимнәр өчен әле дә һаман ачылмаган сыр, зур мөгъҗиза булып кала. Бүген дөньядагы иң күп игезәк бала табучы хатын Африкада яши. Ул 12 яшендә кияүгә чыга. Аңа 36 яшь вакытта аның инде 44 баласы була. Шул вакытта ул 5 тапкыр 2 игезәк, 4 тапкыр 3 һәм 5 тапкыр 4 игезәк бала таба. Россиядәге иң күп игезәк балалар тудыручы гаилә 18 гасырда хәзерге Иваново өлкәсе Шуй шәһәрендә яшәгән. Ирле хатынлы Васильевлар 40 ел эчендә 69 бала тудырып, шуларның 16-сы 2, 7-се 3 һәм 4-се 4 игезәк булып дөньяга килә. Әлеге күп игезәкле гаиләләр хакында фестиваль башланыр алдыннан Ульяновск игезәкләренең фоторәсемнәреннән торган күргәзмәне ачканда да сөйләнде. Игезәкләр үзләре дә байтак кызыклы тормыш вакыйгалары белән уртаклашты. 5-6 яшымда Хасниге электем, больницага электем. Бик каты елапмын, потому что Нәфисәдән инде сеңлемнән айырдылар. Бик каты елапмын иртәне. Аннан врачлар инде фельдшерлар аша җиткерәләр, елый тутатып булмый. Монда инде әтиәнием бик тиз табалар. Причина, давайте без Нәфисәсен игезәген итеп куябыз. Яныма китереп куйдылар. Мен инде тынычландым шулай. Укыган вакытта сөйләдек тә инде, бик исемдә калды. Безне журналга яздылар, кияүгә чыкмаган вакытта икебезнең дә бер фамилиялар иде. Кәшапова Нәфисәне, Кәшапова Наиләне. Ничек айырырга безне учителләр тоже таптылар выход. Кәшапова Н1, Кәшапова Н2 дип бирделәр. Безне номерлап яшьтәрәләр иде тактага җавап бирергә. Карсу районында туып үскән Наилә белән Нәфисә иҗади бәйгедә тапкырлыклары белән генә түгел, җырлаулары белән дә жюрины сокландырды. Ульян шәһәреннән Илмас белән Илназга игезәк булып туу бик күп тапкырлар ярдәм иткән. Бер вакыт гаигә бардык. Мин правага бирдем уша. Илнас еще булмый бирергә. Ул что-то тырыша, ну булмый. Сыры Илмас бар лесен минем өчен. Мин әйттем, ярар. Киттем, все. Экзаменны бирдем, яхшылап провал да. Ну сначала ул 20дә правасыз. Мин үземнеке права Илнасга бирдем. Ул йөрде, минеке права белә. Ул экзамен бермәдә, но права бездә бар, бер права. Җитте, самое главное. Илнас һәм Илмас сабый чактан ук үзешчән сәнгатьтә катнашып үскән егетләр. Алар әле бүген дә сәхнәдә. Игезәкләр бер-берсенә охшаш була дисәләр дә, Илнас Илмастан аермалы буларак гармунда да уйный. Фестиваль конкурс барган көннәрдә һәм аны эфир өчен монтажлаганда жюри әгъзалары анда катнашучыларны үзләре дә берничә тапкыр бутап җафаланды. Не әйтсәң дә 36 пар, ягъни 72 кеше катнашты бит. Хәер, аларны без генә түгел, кайчакта әтиәниләре дә аермый икән. Әтиәниләребез бутылар иде, яйлы кара кайсыгыз бу дип, әти һаман да әтә кайсыгыз бу дир. Әнә әтә бутамылралар, все прям капитально беләләр. Синилнас, Синилмас, туганнар, коллегалар бутылар. Бутылар, да. Хәзер хоть должность и разновидность сочетающие без все равно бутылар, но шәкәрдә беләләр. Ни кызганыч, өлкәдә карантин игълан ителү сәбәпле бүген фестиваль онлайн форматта гына узды. Вәзгыять үзгәрсә, оештыручылар аны киләсе елда зур сәхнәгә алып чыгарга да ниятлиләр. Ульяновскидан Рамис Сафин, Татарлар.